Кая багар сколага эдер учутал саңа сүрәне киллереринен үрнәшне кытта бир тыл түргәнне буларынан уратылах. Бүгүнгү метатурга улус сколалардан түмсүбүт эдер жон үрә хайгатыгар сонун көлүләрен көмүскәтлер. Россия Федерациятын үрдүнен учуталлар орта хастыра 5-2 сас эбит. Онон бу билеген үйнәнер көлүенә кайра өрүттерге учуталлары эти технологический түнен баһалааны хәр курдуктар. Инекләне хәр курдуктар. Онон бу эти сатабыллах оглар бутун беге бирге өлеләһәнгә ыңгырар курдук булган тагыста. Оскола тебер сүрәгәнен атына директоры итер үрәгә сол биячылар буда сырыга көктөктү кыттарга охурдук оңостан келбиттер. Кини үрәгә тебер булган олата мотор үлелер булланы каһан багарар үле тетимнәхтик барар ди. Валин апытын аныктал буппут. Наһа чүгәй әлбәх сонун идеяны кому яктын багарабыт бирге үлелер келлегалар бутыттан. Отчуот күннәгә үрәк чагын аттары кумага биппет әлбәх үләтә. Үрәк сабыгыр сүктәреләре бар сол. Бу эпетнестә үле бургалҗытын сүгә сылдыр жон бүгүнгү тәрәһентен тугу күтәлләр. Бары манны кыттыбыт кыттачы тугара түмүк оңостон тугара хамнаханнары киллерен бар булла диле нибетиге. Оннуттан эдедерге олох чөпчү үшүгей булла ди бу методический турнирден кене хайдалларга педагог курдуклаталларга. Улус уан сеттос колатлар күн бүгін 12 эрки директорын белдир. Үрәк били әйгетин кең байгалыгар сөптә хайысканы тутуһарга, үйнән тәһиннән берерге сүрүн сорык кинеләргә төктәрилләр. Ким багарар бу уштурвалы эргитен сөптә, ол гынан баран курсу директор берерди. Көрдөрөрдү. Ол ата кини тух идеялагы канна баранерин кини командаты бары билектәхтер. Онны сөп җананнар онны талаяктактыр. Бу курдук үрәк үләһеттерин иделерин таһамын үрдәтәргә сонун урата кайыскалар торымнурганан мөтерәһен сылын соргун ситте. Мантан салгы үлә опытын таргаты олоққа килләри эпетнестәх түһүмәгә сагаланы турдага. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта.